Гамил абый, сез килгәч, әлбәттә инде мәзәк ишетмичә җибәрә алмыйбыз сезне. Ну, мәзәк үз урынында, конечно, туры килә. Без инде шушы 10 көн буе рәхәтләр башлаганнан соң бәлки бу мәзәк бүтәнчәрәк яңгырар. Ну, бер ханым больницага килә, врачка керә дә әйтә. Беләсезме, доктор? Минем ирем ашамый башлады. Аппетит юк. Күчүдә юк хәзер. Шуңа күрә берәр дарыгыз юк, мәдрәк ашасыны ашарга үзем стап пешерәм мин. Беләсезме, менә как раз менә бер санап ятабыз бер дару, аппетитны арттыра торган. Бәлки ирегезгә биреп карарсыз. Миңа иртәгә килеп әйтерсез, файдасы бармы, юкмы? Хатын шатланып кайтып китә инде. Икенче көнне керә. Ой, доктор, беләсезме? Шул хатлы яхшы дару бирдегез, шаккаткыч беләсезме? Кайтып ишертүгә бер сәгатьтән ашарга тотынды. Иң беренче пешергәнем аш бер кастрюль тутырып, сыпырып да конца соң тукмачына ашап бетерде. Аннан соң тагы ашарга сорагач, бәлеш пешердем, зур иттереп. Зур таба бар минем. Шуны да сыпырып бетерде. Аннан соң сәгать 3ләр тирәсендә бер кастрюль тутырып пилмән пешердем. Соңда пилмән кирде китте авызына сразу. Ашый инде аны кичке 6ларда кәбестә шулпасы пешердем тигез. Ши яңа свежий кәбестәдән. Эй, шул хатлы әйбәт, шул хатлы яхшы даругыз. Беләсезме, доктор? Хәтта үлер алдыннан 25 манты ашап китте дип әйтте. Менә шундый мәзәк Гамил абыйдан һәр вакыттагыча актуаль һәм урынлы, ләкин шомасын белеп ашарыз диясе килә саулашы булды. Лучше жабык жүрергә.